Ак Калфакның волонтерлар оешмасы менә шулай җәмәгать эшләп ята. Кызлар, әйтегез әле, сөйләгез, хәзер нәрсәләр эшлисез, нәрсә майтарасыз? Нәрсә соң ул? Менә розеткасын сөйләп күрсәтсен. Розетка улыймы? Бу безнең солдатлар ташлы орта якларына элеп куялар. Һәм салкынга утырмыйлар. Бозга да утырмыйлар, корга да утырмыйлар. Менә алар өчен җылы утырырга. Менә булай итеп җәеп куйсаң аны, бу әйләнә кечкенә генә матрасикка. Моны артка да әйләндереп булганда шул ремень әйләнә инде ул. Аны инде шулай куйсалар, артларына кечкенә генә матрасикка әйләнеп шулай солдатларыбыз җылы да булар. Менә шул. Бүген генә карагыз җәмәгать, бүген генә ясалган күләм. Субханалла, машалла, битиләрне дә шунда тыгып куйганнар күрәм. Якка салабыз. 25 эшлиләр. Кызлар, моны каян аласыз? Специально складта. Ага. Олар Мәскәүский. Шунда җыеласыз, акчалата, что ли? Акчаны җыябыз, халыктан җыела. Организациялар бирми. Менә бу төсе вообще супер бит әбек. На самом деле көзгә самый то. Хәзер заготовкаларны эшләндерәбез дә, янда нәшмит күләр. Күрегез әле, цех. Шибәр, матур ханымнарның цехлары дип әйтәм. Нәрсә тегәсез җә? Менә бит. Сездә нәрсәләр? Насылка тегәм, реминнарын хәзерлим. Кыен шул. Бу машиналарны кайдан алдыгыз? Бу собственный үземнеке. Менә. Кемгәдер бүләк иткәннәр яләләр сәнде. Аха, сезгә бүләк иттеләр, диме? Бүләк итте. Менә бит. Төш сорашын иттереп диделәр, Аллага шөкер. Менә бит. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Сезнең Менә ярхамыш бер машина имәр килеп бирделәр. Фәйт ярхамыш кемгә генә булышмый ул, машалла, субханалла, күз тимәсен, җә сөйләмим дә. Әйе, сез нәрсәләр? Аха, сез аны тегеп аласыз, име, обязательно ниләрен. Сәгать шибез күнгә. Аха. Кидә киләбез. Алтыда кайтабыз өйгә. Субханалла. Кичә 6-да кайттылар. Полный рабочий көн. Теге вакыт без язганыйк безнең социаль челтәрләргә ничек дөрес итеп буларны ясарга. Нәкъ шулай ясап куйдылар. Карагыз әле. Молодцы. Таштык Мулла Илебек фото булыша алып килә белән мәктәп. Гадилович. Менә алып ниләр безнең дә заливать итәбез аны парафин белән. Зубная паста, носки, трусик, тәмле әйберләр дә бар инде. Бритва, менә шулар. Менә әле хәзер җибәрдек госпитальгә, анда шул хәле җитми. 25 мең сумлы пакетны. Инде хәзер менә тагын икенчелегә җибәрергә торабыз җыела. Менә без сөйләгән 14 төрле товарларны барысында менә монда күрә аласыз. Монда носки да, полотенце, трусик та, пятиточник-та, окопные свечи, плащ. Билләренә куергаларны җылатып шулай билләренә Әлбәттә инде памперсы тиябез. Бу инде җата торган авыру ниләргә, сөлкенәлми торган солдатлар өчен. Без специаль госпитальгә тегелә торган әйберләрне булар. Менә бүген безнең бүген кунакка Ак Калфак оешмасының Татарстан, Россия оешмачысы, җитәкчесе Гөлинә Рөстәмовна килде, әлхәмдүлилләх, һәм конгресс. Менә улар безгә булышырга бүген, әлхәмдүлилләхи. Алланың рәхмәтләре булсын. Шуңа безнең эшләрне шулай матур бәяләгән кешеләргә килеп керүгә шундый җылы атмосфера монда, шуны хәтле итеп кешеләр менә бирелеп эшлиләр. Һәрберсенең эше үзенә бүленгән. Кемдер анда алып кайта материал, кемдер анда кисә, кемдер уйлый, шуны хәтле дөрес итеп оештырылган. Алланың рәхмәте яусын. Инде Ходаем сугышлар бетеп, үзебезнең якыннарыбыз, яннарыбызга кайтсын инде бар теләгебез. Менә бу Нырлат авылында юлларны ялт иттереп чистарталар. Сез менә безнең яшел үзәндә бер тротуарның чистартылган күргәнегез бармы, җәмәгать? Менә карагыз, асфальтка хәтле чыккан. Беркем абынып та чыга алмый, батмый да.